Профилактик операциялар дәвамында барлык пассажир транспорты текшерелде, аларның техник торышына ойырым игътибар бирелде. Профилактик чара барышында юл патруль хезмәте каршы як полосага чыгу белән бәйле хукук бузуларны да контрольгә алды. Бүгенге көндә безнең каршы як полоса операциясе бара. Бүгенге көндә инде ул бигрәк тә актуаль тема безнең. Нарушителләр каршы як полосага чыгып бик күп ДТПлар ясыйлар, үлемнәр бик күп. Каршы як полосага чыккан өчен 2 шоферга 5000 сум күләмендә штраф салынды. Бер атна эчендә алкоголь кулланып рульга утырган 7 райондашыбыз тоткарланды. Бүгенге көндә шушы 11 айлыкта 79 исерек тоткарланды руларында спиртлы эчемлекләр эчеп бергән өчен. Алар арасында 3-се үзебезнең җирлек хатын-кызлары. Быел республика юлларында җәяүле балалар катнашында 4000-нән артык юл фаҗигасы булган. Тәүлекнең караңгы вакытында юл фаҗигаләренә еш кына җәяүлеләр сәбәпче була. Машина йөртүчеләр кинәт каршыга килеп чыккан җәяүлене вакытында күреп өлгерми кала. Пешеход операциясе башланды. Водительләргә дә, пешеходларга да саграк булсыннар дип әйтәсем килә. 7 кеше пешеходлар нарушениесеннән 7 кеше үлде. Бу республика үзебезнең Татарстан içindədir. Бүгенге көндә инде светоотражающий элементларны киемгә кую бик мөһим. Чөнки кайбер органнарда яктылыклар бик юк. Светоотражающий элементлар булганда ерактанрак күрелә. Көзге чорда юлларда аеруча игътибарлы булу кирәк. Караңгы иртә төшү, иртән соң яктыру сәбәпле күз күреме начар була. Караңгыда каршыга килүче җәяүлене абайлап бетереп булмый. Яктылык кайтаручы элементларның өлкәннәрдә дә, балаларда да булуы зарур дип белгечләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.